Исәнмесез, хәерле көн, хөрмәтле татар әдәбиятын яратучы татар укучысы. Мин Лилия Гыйбадуллина сезгә үземнең өр-яңа китабымны, яңа гына табадан төшкән «Кайту» дип исемләгән җыентыгымны тәкъдим итәм. Әлеге китапка минем яңа шигырьләрем керде. Һәм әлеге җыентыкның ни өчен «Кайту» дип аталганын, кемнәр кайтканын, кая кайтканын сезгә кызыклы булса, минем иҗатым кызыклы булса, әлеге китапны сезгә ихтирам йөзеннән изге теләкләр теләп тәкъдим итәсем килә. Һәм әлеге җыентыктан бер кыска гына шигырь күчтәнәч. Ә син мине ярат, күзләреңә карап, язмышыңны үзем юрармын. Күзләр елак димә, язлар ерак димә. Мин язлардан сине урлармын. Ә син мине ярат, хыялларым канат. Мин күкләрне